Дуслар, без менә татар халкында булган элекеге йола ризыкларын барлауны дәвам итеп, бүген аның тагын берсенә тукталып китмәкче булабыз. Татар халкында бик матур бер йола булган. Гадәттә кызның әнисе кияү булган кешене туйдан соң махсус пилмән пешереп, кияү пилмәне дигән пилмән пешереп сыйлый торган булган. Сез инде әйтерсез, пилмән бит инде ул электә шулай ясалган, хәзер дә шулай ясала дип. Ләкин бу пилмәннең бер үзенчәлеге бар, ул бик вак кына итеп ясала. Инде аны хәтта әйтәләр, элекеге менә 5 тиен акчалар булган бит инде, 5 тиен акча зурлыгында гына булган вак кына пилмәннәр була бу. Без дә менә шушы пилмәнне бүген ясыйбыз сезнең белән. Бу пилмәнне ясау өчен итнең шулай ук бик тәмле җирләрен генә алганнар. Аны 2 мәртәбә ит тарткычтан үткәргәннәр. Без дә менә шулай иттек. Итебезне 2 мәртәбә ит тарткычтан үткәрдек. Моңа суган куштык, тәминчә туз, борыш кушып, шулай без аны әзерләп куйдык. Безгә хәзер инде камыр басасыбыз калды. Камыр өчен менә без алабыз бер йомырка. Йомырка алабыз. Аңа салабыз без бер 2 кашык кына су. Гади су. Кайнаган су. Салабыз шиметем генә туз. Һәм он салып, шулай йомшак кына итеп камыр басабыз. Менә шулай пилмән камыры кебек йомшак кына итеп пилмән камыр ясадык без. Хәзер аны без җәябез. Җәеп инде кисеп матурлап вак кына пилмәннәр ясаячакбыз. Без моны кисеп бетердек. Хәзер инде менә кулыбызда астында булган шушы җайланмаларның берсе белән бик кичкенә генә шушындай вак кына менә камырны кисәбез. Менә шушындай матур гына, уймак чаклы гына, нәфис кенә ясалган пилмәннәр, шушы кияү пилмәне дип атала торган пилмәннәребез безнең әзер булып килә хәзер. Безнең инде аларны әле суга салып пешереп аласыбыз кала. Мондый пилмәннәрне бүгенге көндә рестораннарда бик затлы ризык буларак әле бүгендә бирәләр. Алар шактый кыйммәт йөри торган ризыкларның берсе булып торалар бүгендә. Дуслар, менә безнең кияү пилмәне дигән пилмәнебез шушылай без аны пешереп алдык. Менә шундый әйтемдә булган бит инде элегелектән. Кияү пилмәне инде ул ваклык ягыннан менә аны шулай итеп тә билгеләгәннәр. Ул бер кашыкка менә шулай 6-7 кисәк пилмән сыя торган булган. Безнең дә пилмәннәребез менә шул чамара килеп чыкты. Менә